100 kvartirli yurtda торам. Bu yurtda yaşaучыларның күбесе 50 яшьләр чамасы кешеләр. Күбесенең балалык вакыты сугыш елларына туры килгән, авыр тормышта үскәннәр. Аннан соң бу йортта яшәүчеләрнең күпчелеге авылдан килеп белем алган, зур укыган кешеләр, фән кандидатлары, булачак докторлар. Әлбәттә, һәрберсенең бер кызы, бер малае бар. Бөтенесе китаптагыча. Ул кыз әлбәттә инде пианинодан дәрес ала. Спорт мәктәбенә йөри, махсус чит тел мәктәбендә французча геометрия өйрәнә. Ясли яшендәге малай да инде төнге шүлмәген башына кигән килеш кунак бүлмәсенә килеп кереп әнисен кызартмый. Скрипкада Паганининың берәр шаккаттыргыч әйберсен уйный. Кичләрен бөтен йорт симфония белән тула. Бер яктан Бетховен, астан Сен-Санс, Форточкадан Чайковский ишетелә. Һәр квартирның түр бүлмәсендә пианино. Әйе, кичләрен безнең йорт мәхәббәт бер консерваторияның уку классларына шапкала. Мин бу тавышларны ирексездән тыңлыйм һәм үлим. Әле 40 еллар гына элек чабатага күтәрмә тагып, кырда ширик бәрәңге җыеп ашап, күрше авылга 7 еллыкка йөргән малайларның балалары бүген зур якты бүлмәләрдә Бетховенны, Грегны уйный. Никадәр үсеш, никадәр алга сикереш бу. Әлбәттә, минем шул Брамслар, Греглар арасында бала Мишкин яки алмагачларын да иштәсем килгәләп куя. Ләкин бу теләкне мин кешегә әйтмим. Чөнки искелекне яңалыкка каршы куясың дип Мирсә Әмирнең җыелышта язучы малае булган бер философ галимнең матбугатта чыгып әйткәннәр бар. Һәм мин кешегә белгертмичә генә хәтерлим, искә төшерәм.